Ханымнар һәм әфәнделәр, безнең яңа кан. H. Безнең оешма бөтен Лос-Анджелес буенча инкассация белән шөгыльләнә. Бу эш бик авыр икәнен беләсеңме? Өстән генә. Без монда йырткычлар түгел, без ау. Син әзерме? Әзер. Вакытлыча шәхси корал. Һөҗүмчеләрнең автомат булганда, бу миңа нигә кирәк? Проблемамы? Белмим. Юк дип уйлыйм. Ул кая югалды? Кире кайтырга вакыт. Алар шаяртмый. Мин моны хәл итәм. Капчыкларны арбага дидем бит. Гафу ит инде. Бу җүләрне каян таптың? Монда нидер бар. Ул һөҗүмне көткән шикелле. Һәм ул күп түгел. Күп булмаса кем? Күпмедер вакыт элек ике инкассаторны һәм бер шаһитне үтерделәр. Тикшерү булды. Бу хайваннарны таба алмадылар. Тони! Сез атышка эләктегез. Улым кайда? Аны үтерделәр. Кем улымны үтерде? Без белештек. Тикшереп чыктык. Миңа гаделлек кирәк. Без туфракны яндырдык. Сез бөтен көчне куячакбыз дидегез. Моны хәзер ничек аңларга? Көчегез калмадымы? Билгеле, төн озын булачак. Сакчылар арасында хыянәтче катышканнарны табачакмын. Ике атна эчендә мин. Сез 20 ел эчендә булдыра алмаганны эшләячәкмен. Мин ачулы кеше.